Әби бабаларыбызның бұрынғы халык авыз иҗаты, бүгін инде сәнгать әсәрләре жанрына кергән бәйит мөнәҗәт әйтүчеләр кичәсе Сембер якларында беренче тапкыр гына узмый. Төбәкнең Ак калфак оешмасы һәм мөселман татар хатын-кызлар берлеге мондый чараларны һәр даим оештырып торалар. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Нур татар театры режиссеры, үзе дә бик оста итеп мөнәҗәт әйтүче Җәмилә Мифтахова үзе яшәгән районда мөнәҗәтчеләр кичәсен беренче тапкыр 2015 елда үткәрде. Бүген инде төбәкнең икенче зур шәһәре Димитровградта чираттагы шундый зур чара уза. Аны Димитровградның Җәмигъ мәчете һәм өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе үткәрә. Совет властына хәтле мөнәҗәтләр булган, әби бабаларыбыз битенә киләгән, сөйләгән, әйнә советлар шарында онытылган иде. Ана шул 90 елларда безнең илебезгә битендә динебезгә иркенлек бергәч битендә моны кире әйләнеп кайтты һәм инде безнең башта әби бабалардан битендә калган булган алар нитте безне иретте. Аннан соң инде моны хәзер инде күп кенә иштәбез. Мәсәлән, мәүлид айларында мәҗлесләрдә салаватларда әйтелми, мәүлид ниләрдә әйтелә, мәүлид иләрдә әйтелә, мәүлидтә шушы мөнәҗәтләрдә әйтелә. Димитровградта 20 меңгә якын татар гомер итә. Әлеге кафеда алар ел сайын йөзләгән кеше катнашында корбан бәйрәмнәре, ифтар ашларын, никах мәҗлесләрен уздыралар. Кем әйтмешли, бу кафе намазлы һәм иманлы урын. Шәһәрдән һәм күрше районнардан чакырылган кунаклар өчен һәр төрле күргәзмәләр оештырылган. Шунда ук төбәкнең танылган рәссамы, Россиянең атказанган укытучысы, бүген Мукшы күле авылында имам вазифаларын башкаручы Гыймран абый Хисмәтулловның заук белән эшләнгән шамаилләр сәүдә күргәзмәсе дә эшләп тора. Мин бала чактан да ясый идем инде. Ул вакытта әлеге чәй ясамый идем инде. Ул вакытта хәзерге материаллар юк иде, и краскалардан да юк иде. Булай инде менә мәчеткә кергәч, основной мәчеткә имам хатип булып сайлангач, шуннан соң инде тотындым мин шушы шамаилләрне ясарга. Мөнәҗәтләрдә халкым язмышы фестивален Ульяновск татар мәдәният үзәгендә эшләүче Урама фольклор коллективы башлап җибәрде. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Алсу Әлмәтова җитәкчелегендәге әлеге төркем бу бәйит мөнәҗәтләрне китаплардан алып түгел, авылларга барып, үзләре әби бабайлардан язып алып зур сәхнәгә чыгаралар. Узган ел Урама кызлары бу як мишәр татарларның киемнәрен дә тектерә алганнар. Сембер якларында борынгы заманнарда гына түгел, хәтта Совет хакимияте елларында да авылларда аш мәҗлесләрендә бәйит мөнәҗәт әйтү гадәте булган. Бәйит бәйрәмнәрендә кичен дөрес әбиләр көндез бармыйлар иде, кичен бара идек дә әтә идек шуларның барында әбиләр белән. Казан кунагы, тарих фәннәре кандидаты, Апанай мәчете имам хатибы Нияз хәзрәт Сабиров мөнәҗәтләрне әби бабайлардан калган һәм буыннан буынга тапшырылып баручы халкыбызның әйтеп бетергесез зур мирасы диде. Мөнәҗәтләр әйтүдә Пәйгамбәребезнең сөннәтенә туры килгән уру гадәт. Ни өчен шулай дип әйтәбез? Чөнки хадисләрдә әйтелгән Пәйгамбәребезнең сахабалары шигырьләр укыган. Шигырьләрне килеп укыганнар. Пәйгамбәребез ул шигырьләрне тыңларга яраткан. Соңгы вакытта мөнәҗәтләр әйтү халкыбыз арасында зур үсеш алды. Аны мәчет мәдрәсәләрендә генә түгел, аш мәҗлесләрендә, һәр төрле кичәләрдә дә әйтәләр. Мөнәҗәт ул Аллаһы Тәгаләгә ялыну, ялвару, өметләреңне баглау һәм теләкләреңне белдерү. Ла илаһа Зак еллар мәдәният тармагында эшләп лаеклы ялга чыккан. Соңрак Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган Гөлсинә ханым Сабирова узган елны Апанай мәчетенә йөрүче матур тавышлы хатын-кызларны, мәдрәсә мөгаллимәләрен, абыстайларны җыеп, Апанай апалар дигән төркем оештыра. Мөнәҗәтләрне иң элек башта үзем өйрәндем.
Бик озак өйрәндем, дөрес булсын дип. Чөнки анда ул нотага салынган. Һәм аннан соң мөнәҗәт әйтергә теләкләре булган һәммәсен мин җыям, һәммәсенә өйрәтәм. Башка төбәкләрдән аермалы буларак Ульяновск якларында мөнәҗәтләрне хатын-кызлар гына түгел, ир-егетләр дә әйтә. Шуларның берсе Наил Нигъмәтуллов. Мөнәҗәт итүләр минем әбием, Мәгүз әби, үскән беренче мактабы ул мөнәҗәтләрне бик күп әйтә. Аларның әбиләр белән җыелып бергә еллаганнары исемдә калды. Моңлы көйләр ярата иде. Шуның өчен инде Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыганда кергәчтән үземә шушы мөнәҗәт китаплары төште. Алып мәтәм карыйм әле, менә шуннан китеп бардым залга тапшырып. Шунсы игътибарга лаек. Мөнәҗәтләрдә әлегелектән теге яки бу кешенең яшәеше, тормыш юлы гына түгел, халкыбызның аянычлы язмышы, төрле чордагы тарихи вакыйгаларда чагылдырыла. Күпчелек фикер ул халык иҗаты, ул да авыз иҗаты, мөнәҗәт бәйет. Ул шулай, аның белән килешеп була, ләкин халык авыз иҗатын, менә моның шишмәсен кайдан алды икән? Аның нигезе нәрсә белән бәйле икән? Һәм кайдан ул шул үсеш алды икәнен, менә моның турында әлбәттә уйланырга урын бар. Дистә еллар буе учлап таратылган бай рухи мирасыбызны бөртекләп җыяр вакытлар җитте. Аллага шөкер, соңга калмадык бу гаяле. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Татарлар.